الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلة تماشاشلار. إفيردا ألف با قرآن قصبقلары тапшыруы. Biz тәҗвид дәресләрен Qur'ani Кәрим китабын укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Ибн Мас'уд исемле сахаба, Аллаһ аннан разый булсын, риваят итүе буенча, Аллаһның Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: Кем Аллаһ китабыннан бер хәреф укыса, бер яхшы гамәл кылганның савабын алыр. Әлеге яхшы бер гамәл 10га тиң буладыр. Мин әлиф, лам, мим ул бер хәреф дип әйтмим. Киресенчә, әлиф ул бер хәреф, лам тагын бер хәреф, һәм мим шулай ук тагын бер хәреф. Шушы хадистән аңлашылганча, Qur'anны дөрес укыган очракта һәрбер укылган хәреф өчен бер яхшы изге гамәл савабы языла. Ә һәр яхшы гамәл өчен 10 дәрәҗә вәгъдә кылына. Шуңа күрә Бакара сүрәсенең башындагы Алиф Лам Мим хәрефләрен уку 30 яхшы гамәл кылу белән тигез дип аңларга кирәктер. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ нинди юмарт һәм аның рәхмәте ничек киң. Безгә инде фақат тырышлык белән тәҗвид фәнен яхшылап өйрәнү генә кирәктер. Хәтерләсәгез, үткән дәресебездәге темаларның берсе истиғала һәм истифала хәрефләре иде. Һәм шунда без гарәп әлифбасының 7 хәрефе истиғала, 21 хәрефе истифала төркеменә керүен белдек. Әмма истифала төркеменә кергән һәм нечкә итеп укылган берничә хәреф айрым очракларда калын да укылырга мөмкин дигән идек. Әлеге үзенчәлек әлиф, лам һәм ра хәрефләре белән бәйле. Бүген нәкъ менә шушы хәрефләрнең кагыйдәләрен өйрәнәчәкбез иншааллаһ. Әлиф хәрефе кагыйдәсе. Әлиф үзе истифала, ягъни нечкә хәреф булса да, ра һәм 7 истиғала хәрефләреннән соң ха, сад, дад, та, за, гайн, каф калын укыла. Мәсәлән, ра-му, ра-му, qa-la, qa-la, sa-kha, sa-kha, ta-qa-ta, ta-qa-ta. Istifala хәрефләреннән соң әлиф нечкә укыла. Алга таба лам хәрефе кагыйдәсе. Лам хәрефе истифала, ягъни нечкә булса да, кайбер айрым очракларда калын укылырга мөмкин. Бу хәрефнең калын укылуы фақат Аллаһ сүзе белән бәйле. Шуңа күрә әлеге кагыйдәне икенче төрле лафзатуллаһ дип тә атыйлар. Аллаһ белгәнебезчә, Аллаһ лафзату сүз, ягъни Аллаһ сүзе, лафзатуллаһ. Аллаһ сүзендәге тәҗдидле лам алдында беренче хәрәкәле хәреф фәтхәле яки даммәле булса, шул тәҗдидле лам калын укыла. Аллаһу, Аллаһу.
والله والله نصر الله نصر الله. Agar Allah sözündəgi təşdidli ləm aldında birinci harakəli hərf kəsrəli bulsa, şol təşdidli ləm nişkə oqula. Billahi billahi lillahi lillahi bismillahi bismillahi. Шулай итеп, һәр сүрә башындагы Бисмиллахир-рахманир-рахим аят җөмләсен Бисмиллахи дип укып китү хата булып санала. Дөрес укылышы Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әйдәгез, күбрәк мисаллар карап үтик. Юридиллаху юридиллаху masjidallahi masjidallahi amrillahi amrillahi afaghairallahi afaghairallahi dhalikumullahu dhalikumullahu ma harramallahu ma harramallahu. Һәм инде ра хәрефе кагыйдәсен карап үтик. Истифала нишкә булып саналса да, ра хәрефе нишкә укылуга караганда ешрак калын укыла. Чөнки истигала хәрефләренең нишкә укылуы мөмкин түгел. Алар һәр даим фақат калын гына укыла. Ра хәрефенең исә нишкә укылу очраклары бар. Шуңа күрә ул истигала булып санала алмый. Ушбу хәрефнең укылу кагыйдәләре түбәндәгеләр. Беренче кагыйдә. Әгәр ра өс хәрәкәле, ягъни фәтхәле яки даммәле һәм өс тәнвинле булса, ул калын укыла. Ар-рахману Ар-рахману Рахимун Рахимун Гафурун Гафурун Наран Наран رجوما رجوما إبراهيم إبراهيم. İkinci kagıda, ra hərfi kəsrəli yaki tənvin kəsrəli bulsa, nişkə oqula. Rihlətə رحلة وبشري وبشري بقائمة
بقادر بقادر. Үшінші қағида. Әгер ра сәкенлі, ән қадар келген харif фәтхәлі яки даммәлі булса, ра қалын оқыла. Фурқан, фурқан. Нарджу, нарджу. يرجعون يرجعون. Дүртінші қағида. Әгер ра сәкенлі, ән қадарғы харif кәсірәлі булса, ра нишкә оқыла. فذكره فذكره. اغفر لنا اغفر لنا. الفردوس الفردوس. Искәрмә. Әгер сәкенле ра һәм аңа кадәрге кәсрәле харif арасында васыл кылынып укылмый торган харифләр булса, сәкенле ра калын укыла. Әлләзиртада әлләзиртада. ربِّرْحَمْهُمَا ربِّرْحَمْهُمَا. Бишенче кагыйда. Әгәр ра сәкенле булып, аның алдындагы харif тә сәкенле булса, тагын да алданрак харифкә карарга кирәк. Ул өс хәрәкәле булса, ра калын укыла. Аз хәрәкәле булса, нишкә укыла. Әйдәгез, ра харифенең калын укылу мисалларын карап үтик. Вәл-аср вәл-аср. Вәл-фәҗр вәл-фәҗр. Әл-әбрар الأبرار. غفور غفور. صبور صبور. الزور الزور. Алга таба ра харифенең нишкә укылу мисаллары. Qadир Qadir. Kana nakir Kana nakir. Khabir Khabir. حجر حجر. ذي الذكر ذي الذكر. Искәрмә. Озын сузыктагы хәрәкәсез әлиф, вау һәм я мәд хәрефләре сәкенле булып саналалар. Әгәр сәкенле ра алдындагы хәреф кәсрәле булып та, сәкенле радан соң истиғалә калын хәреф килсә, аның йогынтысында ра калын укыла. Мирсадан мирсадан. Qirtas qirtas. Firqatun firqatun. Әйдәгез, ра хәрефе кагыйдәләрен сүзләр эчендә кабатлыйк. Беренче сүз
رسول رسول. Kilasa أستاذ معنا قارق. شهر رمضان شهر رمضان. مريضا مريضا. ركن ركن. روح روح. فبشره فبشره. وأجر وأجر. قمر قمر. ركوع ركوع. لفي خسر لفي خسر. لفي خسر لفي خسر. ذكر الله ذكر الله. في ذكر الله في ذكر الله. Шуның белән, хөрмәтле укучылар, дәресебез ахырына якынлашты. Бүген без алиф, лам һәм ра хәрефләренең кагыйдәләрен өйрәндек. Киләсе очрашуларга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.